Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Бубыйлар дип инде без аларны беләбез иде. Шулай теге үз фамилияләре белән алар азрак мәшһүр иде. Без дин белән шөгыльләнә башлаган елларда, 1989 нчы елларда, 90 нчы елларда, әлбәттә, аларның үз фамилияләре безгә мәгълүм түгел иде. Ләкин аларның китапларында Үзләренең хезмәтләрендә алар турында сөйләнгәндә Габдулла, Гобәйдулла Бубый, Мөхлиса ханым Бубый, шундый исемнәре белән без аларны белә идек. Әйе, аларның менә бүген аларның фамилияләре дә ачыклана. Әйе, бу кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын. Безнең милләтебез, милләтебез күп кайгы, хәсрәтләр күргән милләт. Шуңа күрә, әлбәттә, егерменче гасырның башында килгән афәтләр дә башка милләтләргә тәэсир иткән кебек, безнең милләткә дә тәэсир итте. Моннан бүгенге көн белән караганда, һәрбер кешене тәнкыйтьләп була. 100 ел элек яшәгән кешене тәнкыйтьләп була. Ләкин алар ул көндә, ул көндә бик авыр сынау үттеләр. Бик авыр сынау үттеләр, алар каршында барлыкка килгән зур афәтләр, бәла-казаларны аларга үтергә туры килде. Мондый хәл безнең милләт белән генә булмады. Бу хәтәр вакыт, менә соңгы 100 ел безнең тарихыбыздагы вакыт, 1900, 1900 нче елдан тотынып алганда инде, 2000, менә шушы, бигрәк тә беренче 50 елы бөтен мөселман өммәтенә зур имтихан булды. Хәтта күп кешеләргә, күп кешеләргә Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламне бар кылган түгел, Аллаһ Тәгалә әбәзянны бар кылган, аннан соң гына ул адәмнәр барлыкка килгән фикерне тарату да күп кешеләрнең иманнан чыгур дәрәҗәсенә, аларның тәүфыйкларына тәэсир итте. Ә Абдулла хәзрәт, Гобәйдулла хәзрәт, Мөхлисә ханым Бубилар, әлбәттә, иманнарыннан баш тартмадылар. Аларның үзләренең тормышларын Аллаһ ризалыгы өчен корбан итүләре аларның тормыш юлында күренә. Һәм безләргә Аллаһу субханаһу ва тәгалә, тагын бер кат кайтып әйтәсем килә, безләргә җиңел чорны насыйп итте. Ләкин без ул җиңел чорда нәрсә эшлибез? Без ул җиңел чорда аз эшлибез, эшләмибез дәрәҗәсендә. Аллаһу субханаһу ва тааля безгә Коръән укырга өйрәнергә мөмкинлек бирде. Укырга өйрәнәбезме? Азыбыз Коръән укырга өйрәнә. Намазларыбызны укып йөрергә мөмкинлек бирде. Намазларыбызны укыйбызмы? Азыбыз намаз укый. Хәзер андый дилемма юк. Мөхлисә ханым каршындагы булган һәм аның чордаш хатыннар каршында, ханымнар каршындагы булган проблемалар, андый дилеммалар юк. Хәзер, киресенчә, халкыбызны үзебезнең динебезнең муаффакыятенә, үзебезнең динебезнең җәүһәрләренә кайтарырга мөмкинлек тулысынча ачык. Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә безнең илебезнең падишаһы, президентыбыз, башка ил падишаһлары каршында сөйләгәндә Коръән аяте белән сөйләгәне кайчан бар? Башка илләрнең падишаһларына сүз әйткәндә Коръән аяте белән аларга үгет-нәсыйхәт иткәне кайчан булганы бар? Бүген бу эш булды. Моны бөтен мөселман илләре күрде, моңа бөтен мөселман илләре игътибар салды, моңа бөтен падишаһлар, президентлар, ил башлыклары, бөтенесе моның белән санашты. Аллаһу субханаһу ва тәгалә биргән бүгенге мөмкинлекләрне кулланып, бүгенге мөмкинлекләрне кулланып, менә шушы үзләренең тормышларын корбан иткән, ә Мөхлисә ханымга калганда, турыдан-туры корбан иткән безнең шушындый фидакарь затларыбыздан хәерле мисал алырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен. Кимчелекләрен Аллаһ Тәгалә гафу итсен. хаталы фикерләрен, хаталы фәтваларын Габдулла хәзрәтнекендә, Губайдулла хәзрәтнекендә, Мөхлисә ханымныкында хаталы фикерләрен, хаталы фәтваларын Аллаһ Тәгалә гафу итсен. Аллаһ Тәгалә аларның изгелекләрен вә игелекләрен кабул итсен. Безләргә бергәләшеп Рәсүлебез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең мәҗлесләрендә бергәләшеп утырырга насыйп вә мөяссәр әйләсен Аллаһу Раббул Иззә. Менә шуны мин телим һәрберебезгә. Инде мондагы булган традицияне кулланып, дәвам итеп, безнең ошбу районның Мөхтәсибе булып, иң ау безнең хәзерге заманда иң авыр чорларны, үз иң авыр чорларда, авыр дигәндә матди яктан бигрәк тә авыр чорларда үзенең яшь гомерен корбан иткән хәзрәткә, безнең Азат хәзрәт Гатинга мөфти тарафыннан медальне кулына тапшырырга рөхсәт итегез. Шулай ук мөфтиебез Камил хәзрәт тарафыннан да ошбу районның главасына рәхмәт хатын укып бетерергә рөхсәт итегез. Рәсми хат булу сәбәпле, әлбәттә, теле дә урыс телендә булыр. Благодарственное письмо главе Агрызского района Республики Татарстан Макарову Валерию Владимировичу. Уважаемый Валерий Владимирович, мир вам, милость Всевышнего и его нескончаемые блага. От имени Духовного управления мусульман Республики Татарстан и от себя лично выражаю вам искреннюю благодарность за оказание, за оказание посильной помощи мусульманской умме Агрызского района. Пусть наше сотрудничество станет под, подспорьем для продвижения идей и, воз, и возрождения духовно-нравственных и культурных ценностей. Желаю процветания и приумножения успехов в каждом деле. Пусть Всевышний дарует вам мир и радость, и милость, и благоденствие. С уважением и добрыми молитвами муфти Камиль Хазрат Самигуллин. Рәхмәт хатларын бирүне дәвам итәбез. Мөфти хәзрәт тарафыннан Искәндәр Рөстәм улы Җиһангәрәевка Үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте һәм шәхсән үз исемемнән сезгә кылган изге хезмәтләрегез өчен олуг рәхмәтемне җиткерәм. Раббул Иззә үзегезгә, гаиләгезгә, якыннарыгызга күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге, бәхет-шатлык, тәүфик-һидәят, озын гомерләр насыйп әйләсен. Кылган изгелекләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын. Ихтирам һәм изге догалар белән мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин.